Татарстанда һәр авылның үз матур гырыф-гадәтләре яшәп килә. Буа районының Исәк авылы җирлегендә Сабан туе бәйрәме белән бергә төбәк-ара уйнагыз гармуннар бәйгесе дә үткәрелә. Сәхнәдә гармунчылар, мәйданда уенчылар, җирле халык кына түгел, тирә-як күрше Чуашстан авылларыннан да яратып киләләр Исәккә. Гармунчыларга Татарстанның халык артисты Миңнул Галиев бәя бирде. Икеләтә бәйрәмнең төп оештыручысы авыл җирлеге һәм Буа якташлык җәмгыяте. Авылга кулунан килгәнне эшләмәсәң ул хыянат шикелле мөмкин. Мин шуңа күрә инде бөтен кешемне хәзер бирәм, калган кешемне дип әйтим. Авылны ничектер халатын яңартырга, халатын кичәйтергә, авыл халкына күбрәк бәйрәмнәр ясарга. Инде Сабан туйны да ясамаган авыл һәм Сабан туйны ясый алмаган татар җәмгыяте, нинди җәмгыять ул?